Танышу турында хәзер искә төшерә алмыйм. Ул шул я концертларда булгандыр инде ул, чөнки шушы даирәдә эшләгәч, кем белән танышкан болай исемдә түгел. Ләкин минем бер әйбер исемдә калган, Чаллы шәһәрендә анда Изгой дигән кибет бар. Шул комплекста минем апалар яши. Һәм без инде апаларга килдек тә, нәрсәдә күчтән чалырга дип шул Изгой кибетенә керсә, күрим кассада Илмира утыра. Сөлейманова. Мин Илмираны күреп шаккаттым. Мен кеше шапында утырасың димен инде. Мин бит кибеттә эшлим ди инде. Мен дим шулай, минем өчен бик гаҗәп булган иде инде. Инде артистларның бар иде, ниндидер өстәмә эш белән шөгыльләнүчеләр. Ләкин сатучы булып кассада утырган бер дә күргән диге андый хәл күргән юк. Мидән эшләп кассада утырасың бит, ник менә башка төрле дим файт инде. Сук җыр белән генә бит инде тамак туйдырып булмый дип әйтә инде. Аннарсын ул әле аны популярлашып килгән чорыгына иде. Чыгып килгән чорыгына иде. Һәм ул әйтә инде, менә дип менә кызы ул вакытта кичкенә була инде, чөнки аның кызы минем малай белән бер яшьтә. Боязга вакытта шул 4-5 яшьләр булды микән соң инде. Бәлкем зуррак булды, хәтерләмим. Әйткән иде инде, бала да кичкенә бик кыстырылырга да йөреп булмый. Шуңа күрә тик ятканчы дип. Аның эшнең нинди яты бар инде. Мин инде яттан да әйтмәдем инде, ул шулай дигәне. Эш инде ул, монда да кемдә булса эшләргә тиеш инде дип әйткән иде инде. Менә шул исемдә калган һәм шул вакытта мидәм менә шундый кеше теләсә нинди эшкә алынып эшли торган кеше икән бу дип уйлаган идем. Менә мин артист, бу миңа килешми дигән әйбер юк иде анда. Аннарсын инде мин аның белән гримеркаларда, бер гримеркада туры килеп, концертларда бергә очрашканда шул исемдә калганы аның менә һәр кемгә ачык булуы. Ниндидер менә хәзер икенче төрле дип әйтәм. Масаю дигән әйбер. Менә масаю ди. Кемдер тек сайлап кына асыйлашырга мөмкин. Кемдер ничектер бик сәлам биреп бармаска мөмкин, үзенә генә юмылып утырырга мөмкин. Һәм аның инде менә шул бер кеше белән ачык сөйләшү истә калган. Һәм була бит шуны гримерка красный. Ой, кызлар, менә лакын тулып калган. Ой, минем менә мәсәлән, ой, кемдә шпилька юкмы? Или мәсәлән, сездә берәрегездә фәлән юкмы? Шундый хәлләр булганда, иң беренче һәр вакытта да инде Илмира, миндә бар, менә миндә бар җаныкаем. Һәм аның менә шул сүзе, ул һәр вакытта да шундый матур сүзләр белән сөйләшә. Матурым, җаным, менә шундый сүзләр белән сөйләшү истә калган. Һәм аның инде мин менә эстрада йөргәч конфликтсыз кеше икән исендә калган. Менә аның кем белән дә булса конфликтта булуы, или кем дә булса шәкитеп сөйләвен хәтерләмим. Без инде артык теге еш таралышмыйдык. Мин Казанда, ул Чаллыда булачак, ләкин шушы кыска гына очрашулар вакытында мин аны хәзер безнең арада булмагач, хәзер матур итеп сөйләүдән генә сөйләмим. Ничек бармы, ничек исемдә калган шулай итеп сөйләмим. Замир тагын шулай кешеләр вафат булгач, яшь әйтә башлыйлар инде исән чакны кадерен белергә кирәк дип. Нишләргә тиеш кеше? Менә сезнең фикерегезчә. Менә кадерен беләм дип, мәсәлән, тамашачы шундый ук сорау туа, без нишләргә тиеш дип. Беләсезме, Анвар Атнабаевның бер бик матур шигыре бар бит әле бит. Кеше ул шигырь менә шулай тамамланган түгел истә калмый, менә мәгънәсе ул шулай тамамлана. Кеше үзенең бөеклеген каян белер иде, әгәр үлмәсә дип әйтә инде ул сүзләр. Әлбәттә, беренчедән кеше киткәч, аны менә шулай искә алу, андый сүзләр сөйләү ул гадәти хәл инде. Ул чыннан да гомумән кешеләргә генә кагылмый бит. Кешелекнең шундый бер ничек дип әйтим икән, шундый әйбер бар кешелектә бит. Югалткач кына кадерен белә башлыйбыз. Ул кешеләргә дә кагыла, ул башка әйбергә дә кагылырга мөмкин. Шуңа күрә Илмира турында мондый сүзләр сөйлиләр икән. Мин уйлыйм, бу сүзләрдә хаклык бардыр дип. Чөнки кызганычка каршы татар җыр сәнгате, эстрада дип әйтик инде бигрәк дәйме, ул бизнеска әйләнеп бара. Шоу-бизнес. Аның инде аны яшерендә түгел, ул бит инде чыннан да ул шоу-бизнес бит инде. Шоу-бизнес икән, ләкин бизнеста ул бары акчага корылган. Әгәр акчаң бар икән, син сәхнәдә юк икән юк. Һәм менә бәлкем хәзер шулай бергә игътибар иттем, кызым, шулай бергә игътибар иттем. Моңлы җырчыбыз, моңлы җырчы, бик күп кеше моңлы да моңлы дигән сүзгә бик күп кеше моңлы дигән сүзгә басым ясый. Менә бу көннәрдә аны искә алганда иде. Ул бит инде үлгәч кенә моңлыга әйләнмәгән, ул бит инде үлгәнче дә моңлы булган. Моңлы булгач, нишләп бул, мәсәлән, зур проектларга катнашмаган? Шулай бит инде, мәсәлән, шул ук дәүләт дәрәҗәсендә булсынмы, шул ук, мәсәлән, фестивальләр булсынмы. Димәк, ул бит инде моңлы булгач катнашырга лаеклы булган. Шуңа күрә, үлгәч кенә безнең арадан киткән, ул сүзне әйтәсе килми, кычкыш сүз. Безнең арадан киткәч кенә ул менә шулай искә алу
ул бәлкем их хәзер исән булса кадерен белерик дигәннән дә әйтелмидер ул дип уйлыйм мин аны. Дежур сүздер дип уйлыйм. Менә дежур сүз. Әйтә, менә их менә кадерен белмәделәр, кадерен белмәделәр. Инде сезнең сорауга әйләнеп кайтып, кадерен ничек белергә кирәк соң? Артистның кадерен ничек беләсең? Артистның урыны сәхнәдә. Аның кадерен беләсең килә икән, димәк син аны һәр вакытта да сәхнәдә күрергә, тотарга тиешсең. Оештыручыларга, бу тамашачыга кагылмый әлбәттә, тамашачы аны барыбер ярата бит. Бу кагыла оештыручыларга, концерт оештыручыларга, бу кагыла шул радио телевидение җитәкчеләренә, кемнәр плейлист төзи, нигә эфирга бирә торган, тапшыруларга кагыла. Менә бу әйбер артист йөрергә тиеш түгел. Мине чакырыгыз әле, мине куегыз әле. Алай дип, бүген көндә кызганычка каршы артистка шулай дип йөрергә туры килә. Бәлкем инде артистлар күп тә бит хәзер инде. Лайман бөтен чакырып та бетереп булмыйдыр инде. Ләкин инде әгәр Татарстанның атказаман исеме бирелгән икән, чыннан да аның җырлары халык телендә икән, чыннан да моңлы җырчы икән, ник чакырмаска. Шуңа күрә кадерен белү артистның ул бик гади. Аның урыны сәхнәдә булырга тиеш. Аны тоныска кирәк, аны чакырырга кирәк, аны бик күрсәтергә кирәк. Шул.